Студиябызда қонақта Ғабдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачылар театры директоры, Қалип яңа буын җыены җитәкчесе Гүзәл Сәгыйтова. Хәерле көн. Студияда күрүебезгә шатбыз. Кариев театрында Қалипның яңа проектларынан берсе, безнең җыр дигәне, бик зур уңыш белән узды. Алдыгызга куйган максатларга ирештегезме? Нәтиҗәдән сез канәгатьме Гүзәл шуннан башлап? Әлбәттә, бу чын мәгънәсендә иҗат булды. Шагыйрь, композиторларны җыеп, яңа җырлар яздырып. Иң мөһиме көнүзәк мәсьәлә. Көнүзәк мәсьәлә, чыннан да бүген яңа җырлар языла, ләкин ул җыр дәрәҗәсенә җитәме? Чыннан да җыр бүген ертык, җырның ертыгы бармы дигән сораулар бик куйган мәсьәләдә, хәтта хәтерлисез сезгә нинди җыр кирәк дигән рубриканы алып бара идем. Һәм бу сорау мине һәр вакыт борчыды консерваториядә дә укытканда. Һәм инде менә нәкъ консерватория тамамлаган җырчылар белән менә шушы шагыйрь, композиторларның яңа җимешләрен башкарачакбыз. Инде төрле этаплар үтте. 14 апрельдә Габдулла Тукай исемендәге филармонияда Кариев дигән хәзер шул кадәр телгә өйрәнелгән, хәтта Кариев дип. Без бик теләп үзебезнең театрда үткәрә идек, ләкин анда беренчедән оркестрның чокыры юк, мөмкинлекләр азрак, һәм инде кеше саны шулай ук филармониядә күбрәк. Менә бу вакыйга безнең җыр концерты дип әйтергә куштылар, чөнки лаборатория дисәләр кешеләр куркыр, чыннан да яңа җырлардан торган, ләкин шул ук вакытта бик теге инде яшьләр Филүс Каһиров, Алинә Шәрифҗанова, Илнар Миранов, Артур һәм Эльза Исламовлар, Азат һәм Алинә Кәримовлар, алар барсы да булачак, менә яңа җырлар башкарачаклар. Менә нинди ул безнең җыр? Без инде теге пафослы итеп татар җыры да, яңа татар җыры да дип атамадыганы, теге башта ук андый вариантлар булса да, шундый гади итеп кенә безнең җыр. Бәлки ул менә безнең җыр, без әллә нинди зур мактауларга да дәгъва кылмыйбыз, бары тик безнең бу бер талпыныш, беренче омтылышыбыз гына. Шушы ул киләчәктә инде әгәр дә бу проектны чыннан да кирәкле, мин аны кирәкле дип саныйм, кирәкле итеп безнең җитәкчеләр бездә санаса, ул инде озын гомерле булыр дип ышанабыз. Чыннан да минемчә аны менә ел сайын үткәрелә торган бер фестиваль итеп үстереп булыр иде. Һәм менә шушы җырларның язмышы нинди булыр дип күз алдыгыз? Һәм аларны таныту максатында ниләр эшләргә уйлыйсыз? Бәлки монда инде продюсерларны да эшкә җәлеп итәргә. Соравыгызда Гөлнас нәкъ дөрес җаваплар да бар, чөнки җырларның язмышы нәкъ менә аның инде ничек без аны телевидение күрсәтмәсә, радиодан ишетмәсәк, алар катлаулар, алар романслар дәрәҗәсендә җырлар күбесе, шуңа күрә әлбәттә язмышы борчый, чөнки язмышы инде бәхетле язмышлы җырлар булсын өчен, монда инде үзегез беләсез, бүгенге заманда шулай ук финанс мөмкинлекләр кирәк. Менә үзегезнең күңеле җылытырдай, менә бу язмышлы булыр, бәхетле язмышка дучар булыр дип уйлап куйган, шушылай бераз фаразлап куйган җырлар бар. Җырлар бар, һәм инде алар концертларда инде башкарыла да башлады. Мәсәлән, Эльза Исламованың "Синең шәүләңә әйләнмәм" дигәнрәк сүзләр белән Гөлүсә Батталова иҗат иткән Миләүшә Хәйруллинның көенә җыр, аны инде концертларда да башкаралар, инде интернетта да менә табып алып, елап тыңлыйбыз диләр. Менә ул инде чыннан да, чөнки ул хатын-кыз язмышы һәм хатын-кызның һәр вакыт мөстәкыйль буласы килә. Монда инде сүзләр ки һәм җырчы бер тулайым гармониядә икән, ул әлбәттә инде халык күңеленә барачак. Бар андый җырлар. Мине иң кызык үзенчәлек нәрсә булды. Безнең бит инде конкурс этабында, сайлап алу этабында бик күп жюри әгъзалары булды. Нәкъ шул вакытта күп жюрилар ахырдан әйтте, милли җырлар җитмәде дип. Ләкин ни өчендер үзләре менә милли җырлар төшеп калды. Менә милли аһәңле, шул менә Сөмбел Сидикованың Илмира Галимова көенә башкарган җыры бик шундый милли аһәңгә, мин аны менә
һичшиксез үтәр һәм тамашачы күңеленә керер дип уйлаган идем. Ул җыр төшеп калды. Менә шундый, әлбәттә, 32 җырдан 20 җырны гына сайлап алдык, һәм монда бар бер субъектив факторлар да юк түгел. Ләкин минемчә, менә ул төшеп калган җырлар да, финалга узмаган җырлар да, алар миңа калса киләчәктә әле үз юлларын табып, үз язмышлары белән яшәп китәрләр кебек. Яшәп китсеннәр иде, әлбәттә, җырчылар репертуарында. Айдар Сөләйманов, мәсәлән, Зөлфия Раупованың Йолдыз Миңнуллина сүзләренә язылган шулай бик матур җыры төшеп калды. Айдар өчен бик мөһим җыр иде ул. Музыкаль яктан килгәндә, менә анда пентатоника гына булырга тиешме? Андый таләп куелмадымы, инде чикләү юкмы? Чикләү куелмады, ләкин теге менә без альтернатив музыка дибез бит инде, рэп, рок, менә алар булмасын, барыбер менә безнең татар музыкасының алтын фонды бар, һәм менә шул дәрәҗәдә, әлбәттә, ул бүген шулай ук була алмый. Яңа җырларга яңа колаклар да кирәк диләр. Һәм менә нишләп жюридә яшьләр аз иде дип әйтүчеләр булды. Чөнки барыбер заман ничек кенә теге үзгәрмәсен, җырлар да үзгәрә. Без инде элеккеге җырлар таләп итә алмыйбыз. Менә әлбәттә алар әйтәләр, без андыйны яза алабыз. Ләкин шушы моң, татар җыры дигәндә алар композиторлар, менә Зәңгәр томан үз вакытында чыкканда аны да шул кадәр тәнкыйтьләгәннәр. Татар җыры түгел бу, бернинди дә юк. Менә башка сүзләр куеп карагыз. Ул без аны хәзер шундый яратып кабул итәбез. Һәм бу җырлар да бүген булмаса иртәгә бәлки яратып кабул итәләр. Колаклар да, тамаклар да, яхшы тамашачылар да насыйп булсын дигән теләктә саулашабыз. Рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачылар театры директоры, Калиб яңа буын җыены җитәкчесе Гүзәл Сәгыйтова булды.